Витр намазының өч рәкәгате. Витр намазының өч рәкәгате, өч кыям, өч ркүк, алты сәҗдә һәм ике кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Ркүк, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым витр намазының өч рәкәгатен үтәргә, халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Иyyaka нәгъбуду вә иyyaka нәстәгыйн. Иһдина ссиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләддаллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Әләм тәра кәйфә фәгалә раббука биасхабил фил, әләм йәҗгәл кәйдәһүм фи тадлил, вә әрсәлә аләйһим тайран әбәбил, тәрмиһим бихиҗаратин мин сиҗҗил, фәҗәгаләһүм кәгасфин мәэкүл. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә. Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә. Сүбхәнә раббиял әгълә. Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, сүбхәнә раббиял әгълә, сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте яки бер зур аят укыла. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Тәкбир әйтелә, ркүгкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүг тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркүгтән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиг әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. الله أكبر. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагдәгә утыра. الله أكبر. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд укыла. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. الله أكبر. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин диелә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте яки бер зур аят укыла. قل هو الله أحد الله الصمد Ләм ялид вә ләм юлад вә ләм якун ләһу куфуән әхәд. Кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң кунут догасы укыла. Аллаһумма инна нәстәгыйнука вә нәстәгъфирука вә нәстәһдик вә нуъмину бика вә нәтубу иләйк вә нәтәвәккәлү галәйк вә нуҫни галәйкәл хайра күлләһу нәшкурука вә лә нәкфурук вә нәхләгъу вә нәтруку мән йәфҗурук Аллаһумма иййәкә нәгъбуду вә ләкә нусалли вә нәсҗүд вә иләйкә нәсгъа вә нәхфид Нәрҗу рахмәтәкә вә нәхшә гәзабәкә иннә гәзабәкә билкүффари мулхик. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял газыйм. Сүбхәнә раббиял газыйм. Сүбхәнә раббиял газыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә. Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагъдәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Кагъдәдә булганда башта тәшәһһүд, аннары салават, соңыннан дога аятен, Раббәнә укый. Әттәхияту лиллаһи вассалавату ваттайибат. Әссәламу аләйкә әйюһән нәбийю ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әссәламу аләйна ва аля гыйбадиллаһис салихин. Әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһу ва әшһәдү әннә Мухаммадан габдуһу ва расулуһ. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибраһима ва аля али Ибраһим, иннәкә хәмидум мәҗид. Аллаһумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибраһима ва аля али Ибраһим, иннәкә хәмидум мәҗид. Аллаһумма раббана атина фид-дунья хәсәнә ва фил-ахирати хәсәнә ва кина газабан-нар. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып, дога кыла. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһ. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһ. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Аллаһуммә әнтәссәлам вә минкәссәлам, тәбарәктә йә зәл җәлали вәл икрам. Шулай итеп, витр намазының өч рәкәгате тәмам була.